Саламалейкум, сәлем. Исәнмесез? Ничек, тапшыруда катнашырга әзерме? Әйе. Сәлем. Исәнмесез? Ничек кәефләр? Әйбәт. Кагыйдәләрне хәтерлисеңме? Әйе, безгә кулларны шул тишекләргә тыгырга кирәк, һәм белергә нәрсә анда ята. Ой, Нәрсә анда? Шенче нәрсәдер. Әйдә, бәдләп тотып кара. Куркма, куркыныч түгелдер. Җанлы Җанлы? Бәдләп кара. нәрсәдер. Шенче. Сәнчи? Әйе. Әллә керпеме? Ой, белмим. Яхшылап тотып кара әле. Бу каты, түгәрәк. Ул ниндидер фрукт. Фрукт? Әйе. Нинди фрукт микән ул? Памелла? Юк. Помел дип уйлыйсыңмы? Юк, памеллада шундай чәчләр юк. Чәчләр юк име? Йомшакмы, катымы? Каты, бик каты. Ташка изгенә ашаган. Дөрес. Беләсеңме соң? Уйлап карыйсыңмы тагы? Бу таш түгелме? Юк, таш түгел. Бу кокос. Мин белмим. Белмисеңме? Яра, әйдә чыгып кара әле. Бу бит кокос. Бу кокос. Бу нәрсә? Ниндидер? Бу тәлинкә аның эчендә нәрсәдер бар. Нәрсә микән ул? Әйбәтләп тотып кара. Кулларыңны чыгарып, иснәп карый аласың. Тәмле исе килә. Нәрсә исе килә? Карыйга. Җиләк исе килә. Җиләк. Нәрсә дип уйлыйсың? Бу ашый торган әйбер микән? Әйе. Ашый торган әйбер, име? Катымы, йомшакмы? Бу җиләк. Нәрсәдән куркам? Нәрсә ул? Нәрсә ул? Нәрсә бу? Тотып кара яхшылап. Юк, җанлы түгел. Җанлы түгелме? Нәрсә дип уйлыйсың? Бу ашый торган әйберме? Әйе. Ашый торган әйбер. Нәрсә булырга мөмкин бу? Каты. Каты? Бу алма. Юк, әйбәтләп өйрән әле. Алма дип уйлыйсыңмы? Юк, аның ниндидер шундый. Исе? Әйе, ул миңа нәрсәдер хәтерләтте. Менә бу бит бары. Шулаймы ни? Синең ашап караган бармы бу әйберне? Әйе, кайда ашаганың бар синең? Өйдә ашаганың бармы? Алайса син бу әйбер нәрсә икән беләсеңме? Перец. Борыч. Бу Нәрсә ул? юрган әллә? Юрган шундый кечкенә буламы? Куклалардан, ничек әйтергә, уенчыклардан була. Бу ниндидер пакетик. Пакетик? Юк, бу мешок. Каты әйберме бу? Каты түгелме? Бу бит сетка. Сетка? Балык та торган сетка? Әйе. Чыгып карыйсыңмы соң? Бу правда? Яле? Ой. Нәрсәле бу? Бу мунчалар. Әйе, бу мунчалар. Ашыйлармы бу әйберне? Юк. Кайда кулланалар дип уйлыйсың? Сезнең өеңездә бармы бу әйбер? Әйе. Алайса син ул нәрсә икән беләсең. Нәрсә бу? Бу полотенце. Син полотенце? Син сөлге дип уйлыйсыңмы? Әйдә чыгып карыйсыңмы? Бу мунчалар.